Sen ağına qarap tura men sen ağına qachon kelar ekan Шулай ди. Biraz gına sınga kalsam da ой ди, ызак келдің ди. Әлфия Каюмова социаль хезмәткәр булып эшләүче Әлфия Минһаҗеваның килүен көн саен зарыгып көтә. Киң күңелле һәм ярдәмчел булган өчен туганы кебек якын итә ул аны. Әлфия апа белән эшлибез, ул минем әнием кебек инде менә аңлатып та булмыйм, минем үземнең әнием юк. Ике Әлфиянең көне чәй эчүдән башлана, дөнья хәлләрен сөйләшәләр. Әлфия Минһаҗева социаль хезмәткәр булып 6нчы елын эшли. Беренче көннәреннән үк әби белән уртак тел тапкан. Bütün işimni eşli Elfiye. Men hazır olay bütün işini eşli almayım men de şol. Әлфия Каюмовага 82 яшь, 2 тапкыр инсульт кичергән. Шушы авыр вакытларда аның янында адашы Әлфия була. Шире тагын кабатланмасын өчен төрле күнегүләр эшләтә. Договордайын услугла без аларны да эшлибез, алардан да эшлибез. Бакча эшләрендә ирем, балаларым булыша, бакчаларын чапканда да, утыртканда да, алганда да ирем казый, малайларым белән мин алабыз, утыртабыз, алабыз инде. Әлфия әби үзенең кадер-хөрмәттә яшәвен әйтә. Әлфия Минһаҗева кебек социаль хезмәткәрләр барында озак яшәргә була ди. Бүген дә ул аны мунчага чакырырга килгән. Мунчага барабыз безгә. Allah versin. Апас телевидениесе белән берлектә Гөлназ Гыниятова, Чулпан Касыймова, Яңа Гасыр каналы.